Эш, брат, вориде, ках, упанжар зариде, зутка бак ешитлерге шебе кыллар кариде. Эш, брат, вориде, ках, упанжар зариде, зутка бак ешитлерге шебе кызлар кариде. Чуваш халық артисті Рамиль Закиров. Ну что могу сказать, господа? Барам Татар радисына. Хайырлы тәләр, мин Булат Байрамов, Лейсан Таишев дамындан Идел, Алмаз Галимаддинов. Жыраттағы қунағымыз Татар жыры 2016 номинанты. Яр жыршы Рамиль Закиров. Исәннәрмесез, сезгә агентлар. Исән, Аллаға шүкір. Сезнең белән һәр вакытта шундый күңелле. Кәйфләрегез күтәренке. Бижне ишек бу калышта сайка домру кыктыртып, уйдында йокашласаң да уйкартып жыжыртып, бижне күчтә авында домру үзгән шакында, уйдар кулыш баулап биште хулай тулсын татада. Дөресен генә әйткәндә сорыйсым килә, бу шын тәрҗемәме? Шын тәрҗемә. Бу шын тәрҗемә, без шын Чуваш авылында булып. Чуваш әбиләре милли фольклорны җыеп, барысын белә Алмазга безнең продюсерга язып бирделәр. Димәк, мин бу текстны үзем белән алып китәм һәм якын тирәдә үземнең җырымны чувашча презентация ясармын. Әлбәттә. Караоке клуб Иксо. Безнең Татар радиосы шалла. Син әзрәк камераны куеп торасыңмы? Нигә? Рамиль Закиров сәхнәгә чыкса буламы? Дуслар, Рамиль Закиров үзенең GoPro-шкасын калдырган иде. Без алдык хәзер моны. Урладык. Ник кирәк улам? Менә һәр егетләргә сатабыз. Янда кешеләр басып тора. Извините. Вот такая GoPro-шка сколько может стоить? Без понятия. А вы вообще знаете, что это? Нет, без понятия. А знаете, проект есть «Артист Тормыша»? Не, нам не надо. Не знаете? Нет. А вы русские, татары? Нет. Мы русские. Мы белорусы. Русские? Белорусы? Вы из Беларуси? Да. Вот тут видеопроект снимает один человек. «Артист Тормыша» деген. Ну. Кіріп қарарсыз, сіздің шырлық. Сіз Беларусидан келдіңіз, ме? Что? С Беларуси приехали? Да, из Минска. Из Минска. Дуслар, біз енді біздің кері камераны түсіріп қойырға болдық, чүнки Рамиль артист кіші яратмас. Келешекке Рамиль камераны қалдырып жүрме. Артист Тормышы. Сұрыйғалы Рамиль Закировның өзінен. Рамиль, нәрсе ол артист Тормышы? Нендей ол артист Тормышы? Артист тормышы ул мәрәмендий тормыш. Артист тормышы ул һәр вакытта да яңа танышулар, яңа дискотекалар, яңа сәхнәләр, эмоциялар, энергетика. Кирта безнең кунакта кайтып дусларына күрсәтәбез фото сурәтләрне. Һәр пәнҗе шәмбе әлеге бинада Иксода дуслар шеф пати. Все, дискотека бетте. Баннерларны җыеп бетте. Тамамланды. Бүген 17 декабрь. Демәк, бүген Татар җыры көне. День X. Сегодня все решится. Репетиция дәвам итә. Хәзер Гөлназ чыга сәхнәгә. Әнә ул басып тора. Закулисная жизнь. Все что-то делают. Водички или водички? Все репетируют. Теперь Гульназина суши пастора. Сейчас будем петь финалку. Вот, Гульназ. Ты знаешь слова финалки? Нет, но я знаю, у меня есть в WhatsApp. У меня тоже есть в WhatsApp. А так нельзя, наверное? Я не учил. Извините нас. Ничего страшного, если мы не будем. Мы будем петь потом. Смотри, какой эффект. Без ошибок. Bizga keldilar o'shanda solat, sok, salfetочка. Марат Мухин. Здравствуйте. Салямчикалар. Съемка. Платно, там 100 рублей минута снимайте. Все. Ленчик, син настрой. Супер. Я волнуюсь, но супер. Скоро меня выход. Волнение начинает теребить.
Вот получил алтын барс. Ауыр зараза. Тогда достань. Теперь Нечего на 12 человек стоять в концерте. Вот, приходите. Вот это да! Опять голодом кажется. Вообще супер жемады. Вообще молодец. Руслан рахатлана. Тоттар жері, не тоттар жері, мында Русланға массаж по расписанию. Неше хәлләр, кайфләрің? Әйбәт, үзеңне хәлләр? Отлично. Ничек былай? Ощущениялар, вообще. Әйбәт инде үзең беләсең. Инде эмоциялар икән. Былай съемкалар үтә после вручения на выходе встречаю. Филис әйтәле, синең карашка артист тормышы нинди була? Жеңіл түгел, бұрмалы, сигәлтәле, но бик қызыклы. Артист тормышы бик кызыклы була, бик маҗаралы була. Артист тормышының алгы ягы халыкка күренгән була, арты ягы бик күренеп бетми. Һәм ул кирәкми дә. Артистны артист дип күрсеннәр, артист ул ниндер шатлык, ниндер позитив алып килергә тиеш. Аның эше шул, һәм миссиясе шул. Һәм шуңа күрә зарланмыйча шушы миссияны дәвам итәргә кирәк. Әгәр дә син үзеңне артист дип санасаң. Финалка. Нас не видно? Мы сзади стоим. Birge mabur edip şu yerlerde күңелле итеп бәйрәм итәргә насыйп булсын. Исән сау булыгыз, сау бул пирамида, сау бул Казан. Бүләккә 24 декабрь көнне Уникста булачак Яңа ел солянкасы дигән концертта 2 кешелек чакыру.